кухни «Мирадж». Халяльная продукция там. Запомните, «Мирадж» – ресторан татарской кухни. Он находится по адресу проспект Буденного, дом 33. Это все знаете. Какое метро? Семеновская, метро Семеновская, проспект Буденного, 33, ресторан «Мирадж». Товарищи, там можно проводить свадьбы, самые прекрасные праздники свадьбы, никях и все остальные праздники, которые только возможны. Прекрасная кухня. Добро пожаловать в ресторан «Мирадж». И вот этот ресторан преподносит абсолютный чемпион парка такого курдючного, с курдюком прекрасного барана, который уже привык к нашему музыкальному сопровождению. Итак, абсолютный чемпион парка Лианозово Сабантуе 2015 Нуриманов Ильшат. Аплодисменты! Аплодисменты не прекращаются! Не прекращаются! Браво! И баран тоже курдючный, самый лучший шашлык. Аплодисменты, аплодисменты! Абсолютный чемпион Нуриманов Ильшат. Нуриманов Ильшат. Опа! Браво! Браво! Задние ряды, аплодисменты, аплодисменты! Нуриманов Ильшат. Абсолютный чемпион сегодняшнего Сабантуя. Фотографируйте, кто? Молодец! Весь парк! Весь! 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 Все, все! Молодец! Молодец! Ребят, помогите, помогите! Помогите! Вот так! И награждаем грамотами все, да? Только баран. Абсолютно только баран, товарищи, друзья мои. Дети, родители, будьте осторожны, берите детей отсюда, нельзя прямо до туда пускать. Внизу может танцевать же. Спасибо всем огромное. Но наш Сабантуй продолжается. А теперь все с удовольствием танцуем, поем. Продолжается наш праздник, дорогие друзья. Спасибо! Спасибо! И спасибо организатору. Организатору Шамилю Шабетдинову. Аплодисменты Шамилю Шабетдинову, пожалуйста. Ура! Все кричим. Ура! Спасибо. Шестой раз. Бессменный организатор всего такого Сабантуя. Спасибо. Спасибо большое. Продолжаем наш вечер. Кадерле дуслар, без сезне 14 июньдә город Пушкино, Пушкино шәһәрендә областной Ишетеп калыгыз, бүләкләр бик зур. Өченче көн генә үзем үз кулларым белән барып алдым. Килегез, рәхим итегез, 15 еллык юбилей Сабантуена Пушкино шәһәренә 14 июньдә рәхим итегез, барыгызны да чакырабыз. Килми калмагыз. Ә инде безнең Сабан туебыз дәвам итә. Сәхнәдә Сафа Җәй батырларына дип ишеттем. Сезнең җегетегез, сезнең өчен батырлар җырлый. Фәрит Аббасов. Авылдашларыма, көрәшүчеләремә үзем язган Сафа Җәем моңлы чишмә дигән беренче мәртәбә җырлыйм. исенә. Хәләл байлык биргән һәрбер йортка, Олысына һәм кечесенә. Бу бит әткәм-әнкәм дус ишләренең Йөрәк түрендәге Сафа җәй. Һәрчак үзенә тартып тора ул, Булса да карлы кыш төсе җәй. Бу бит әткәм-әнкәм дус ишләренең Йөрәк түрендәге Сафа җәй. Һәрчак үзенә тартып тора ул, Булса да карлы кыш төсе җәй. Яшә халкым җир буыннар, Милләтебез һичбер бетмәсен. Тыныч матур тормыш һәр адәмгә, Иман нуры бездән китмәсен. Бу бит әткәм-әнкәм дус ишләренең Йөрәк түрендәге Сафа җәй. Һәрчак үзенә тартып тора ул, Булса да карлы кыш төсе җәй. Бу бит әткәм-әнкәм дус ишләренең Йөрәк түрендәге Сафа җәй. Һәрчак үзенә тартып тора ул, Булса да карлы кыш төсе җәй. Һәрчак үзенә тартып тора ул, Булса да карлы кыш төсе җәй. Рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт, энем. Быстро, быстро.